Соңғы дисте йыллар içinde Татарстан һәм Төркия арасында күршеләр, туганлык, дуслык мөнәсәбәтләре урнашты. Мөнәсәбәтләрнең ныгуында дипломатик вәкилләрнең дә өлеше зур. Төркиянең Казандагы баш консулы итеп кем билгеләнде? Мөршидә Җихан репортажы. Куркма, сүнмәс бу шәфәкләрдә йөзгән ал әләм. 102 ел әлеге гимн кардәш төрек халкыбызның хөрлек һәм милләтпәрвәрлек сагында. Төркия Җумһуриятенең Казандагы яңа консулы Огур Йылмаз белән очрашу да гадәттәгечә бәйсезлек маршыннан башланды. Bu yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümünü kutlamanın 100 yıl içinde Türkiye türlü ülkelerde şul исәптән infrastrukturu, мәгариф, сәламәтлек саклау, гаделлек һәм технологияләрдә зур уңышларга иреште. Шулай ук икътисади яктан үсеш алган илләр рәтенә керде. Бу казанышлар зур сынауларны узып, кыенлыкларны җиңү нәтиҗәсе булды. Казанга яңа консул билгеләнү Төркия Республикасы төзелүенең 100 еллык юбилеена туры килде. Шул уңайдан оештырылган тантаналы бәйрәм һәм очрашу кичәсендә Төркия президенты Рәҗәп Эрдоганның милләттәшләренә котлавы ирештерелде. Шулай ук Татарстан рәисе һәм Татарстан Дәүләт Советы исеменнән чыгыш ясаган Фәрит Мөхәммәтшин котлау белән бер рәттән ике республика арасындагы хезмәттәшлекнең көннән-көн артуын искәртте. Türkiye biznesi bilen Tatarstan biznesi bik motor ettirip alış-veriş, satу alıp baralar. Hem medeniyetimiz gelmene arada birgelep işleyimiz. Binalarını bugün tebrikledim, rahmet sözünü yetkirdim. Reisimiz isminden, Respublikanın yetakçılığı isminden, umumi halk isminden. Niye degende kimni sırama Türkiye'de yal etken, Türkiye'de bulgan büyük rahmet, kunakçıl halk diler. Şunun için bugün ulu bayram, biz alarga bugün rahmet sözü bilen en eski tilekler dileymiz. Oңышлар bulsun. Тантаналы очрашу барышында кунаклар Төркия икътисадының төрле тармакларындагы заманча казанышлары күргәзмәсе белән дә танышты. Biz bir-birimizni yaxşı anlayırız, biliriz. Tarixlarımızla hürmet ederiz. Okuşlar bilen, suitler bilen aralaşu, dil devam edip bardı. Şuna göre 100 yıllığı tarihi bulgan Türkiye devletinin geleceği zor. Bugün de uğuşlar, esenlik, sağlık, halkımız gürlesin, yaşasın, dost bulayık. Yana konsulga, yana işte, yana uğuşlar biz her vakit açık. Яңа консулга Төркиядән килеп укучы студентларның санын арттыруда да эзлекле эш алып бару йөкләнә. Безнең алар белән проектлар бар, театр буенча, бию буенча һәм аларның кешеләре бик күп иттереп җырлыйлар, матур иттереп уен коралларын саклыйлар. Милли уен кораллары ансамбльләре бик бар һәм безнең телләребез дә һәм тарихи яктан да без экспедициялар ясыйбыз һәм аларның студентлары бик талантлы һәм туризм буенча да безнең студентлар анда, аларның студентлары бездә шундый без стажировочный площадкада үткәрәбез. Татарстан Республикасыннан тыш Башкортстан, Мари Эл, Мордовия, Чувашия Республикасы, Самара өлкәсе дә яңа консул карамагында. Яңа вазифада аңа башка илләрнең консуллары да уңышлар теләп, Төркия Республикасының 100 еллыгы белән котлады. Türkiye'nin Kazandagı яңа дипломатик вәкиле Огур Йылмазны икләтә тәбрик итәбез. Ул яңа эшкә кереште. Бергәләп киңәшләшеп эшләрбез. Беренче очрашу төрекчәләтеп әйтсәк тамам. Огур Йылмазның консул буларак эшчәнлеге башланып кына китә. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.